Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучылар. Студиябыздан сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәрбер тамашачыга язгы күтәренке кәеф телим. Бүген халыкара һәйкәлләр һәм тарихи урыннар көне. Көн тарихи ватанны саклап калык дигән шигар астында уза. Максаты халкыбыз мирасына карата игътибарлырак булуга юнәлтелгән. 18 апрель халыкара пицца көне. Бу тәмле ризык турында беренче мәгълүмат 997 елда ук билгеләнгән. Димәк, аңа 1000 елдан артык дигән сүз. Пицца иң танылган камыр ашларыннан санала. Шулай ук бүген хайваннар рәвешендә пешерелгән печенье, крекер көне. Крекерларны Англиядә 1800 елда ук пешерә башлыйлар. Тотлы һәм тоз сибеп пешерелгән печенье балалар һәм улларның яратып ашый торган ризыгы. Татар мультфильмы «Ничек туа». Кадерле тамашачылар, хәзерге вакытта без Татар мультфильм берләшмәсендә кунакта. Татар мультфильм берләшмәсе Россиянең иң ире төбәк анимация студияларының берсе. Татар, рус һәм инглиз телләрендә мультфильмнар чыгара. Татар мультфильм берләшмәсенә 2009 елда нигез салына. Шул вакыттан алып биредә 200дән артык мультфильм төшерелгән. Бу 740 минут анимация җитештерү дигән сүз. Нинди кызыклы уяту дигән сүз. Biz монда юкка гына килмәдек, безгә чынлап та бу эш процессы бик кызык. Татар мультфильмы ничек туа? Нинди моментлары бар аның? Аның моментлары бик күп, аның турында барсы турында да сөйләп бетерү мөмкин дә түгелдер, әйме аның әсәрләрен сайлауда, персонажларын ясауда, әлеге әсәрләргә сценарий язуда, тавыш яздыру этабы бик авыр һәм кызыклы. Һәм менә әйтәсем килә, менә безнең стенада күрәсездер инде аның раскадровкада эшләнә, раскадровкада текстлар языла. Кем нинди кайсы аниматор, кайсы рәссамчы, кайсы иллюстратор нинди сценаны ясый. Бу сценада шулай ук кайсы герой нинди сүзләрне әйтү турында да язылган. Алар бер-берсен карап, бер-берсе белән сөйләшеп, әлбәттә инде әлеге менә бөтен стена тулган, менә бу раскадровка белән. Менә раскадровка дип әйттең, син әйме, бу бер серияга ясалган раскадровкамы? Ничек? Бу әле бер серияга да түгел. Бу монда 1 минут бар микән? Монда 1 минут та юк. 1 минут 30 секунд бар микән? Монда юкмы, даже әйтә алмыйм хәтта. Чөнки ул һәрбер менә без синең белән мин сиңа менә 2 сүз әйттем, әйме һәрберсе менә минем бөтен сөйләмем, бөтен кул белән сиңа күрсәткән әйберләр, алар бөтенсе раскадровкада. Мин була әйттем, бер раскадровка. Кулымны төшердем, икенче раскадровка. Без менә һәрбер этабы раскадровкага салына. Раскадровканы башлаганчы, син әйтә башладың, әлбәттә сценарий язу, әйме. Менә аның турында да аерым тукталасым килә. Сез ничек эшлисез? Менә ни өчен нәкъ шушы әсәрне алырга кирәк безгә дип, менә кем белән сез киңәшләшәсез? Менә бу да бик кызык дигән өчен. Менә әйтеп киттем бит инде, яңа безнең проектларның, яңа анимацион фильмнарның болгар риваятләре төшерәбез дип әйме, хәзер анимацион фильм. Ул бик кызыклы процесс килеп чыкты. Без балаларыбызны менә әйткәнеңчә инде туган ягыбызга мәхәббәт, туган ягыбызның тарихын белүгә индибез һәм аны кызыклы форматта күрсәтергә тырышабыз. Мәсәлән, болгар риваятларын язганда без башта риваятларны, әлбәттә без үзебез түгел, тарихчылар белән бергәлектә, хәтта библиотекаларга барып та китапларны карап, нинди риваятлар сакланган һәм аларны тарихчылар белән бергә уйлашып, фикерләшеп, кайсы риваят балага туры килә, кайсын күрсәтергә кирәк, кайсысы чынлыкка туры килә, кайсысы чынлыкка якынрак. Риваят бит инде ул шунысы белән кызык, ул бит инде чын булырга да мөмкин, чын булмаска да мөмкин. Шуңа күрә без моңа кызык итеп рәхәтләнеп алындык, чөнки кызыклы формат риваятны күрсәтү без монда фантазиябызны да рәхәтләнеп кертә алабыз диясем килә. Тарихчылар белән башта риваятларны сайладык. Аннан соң менә бу риваятлар сайланганнан соң аның
Баксаң исә бер үк риваятның берничә төре бар икән. Берничә төр түгел, берничә варианты бер риваятның. Кайсы вариантта тукталып калырга. Шул риваятларны сайлап алганнан соң безнең сценаристлар, тарихчылар белән бергәлектә өйрәнеп, әлеге риваятларны сценарий языла. Сценарийны язылганнан соң сценарий алдыннан да әле персонажлар сайлана. Әлеге риваятта нинди персонажлар катнашырга тиеш. Аннан соң персонажлар ясала. Ул персонажлар, мәсәлән, бер персонаж, әймәттә персонаж Болгар риваятларында аның исеме Тимер исемле. Тимернең генә варианты бер 20-30 вариантта Тимер эшләнә. Аннан соң без аны тарихчылар белән, экспертлар белән, методистлар белән, психологлар белән бергәлектә сайлап алабыз, кайсысы балага якын, кайсысын бала яратып кабул ителәчәк һәм мультфильмда кайсысы белән эшләргә кызыграк һәм отышлырак килеп чыгачагын сайлана. Шуннан соң тип геройларны сайлаганнан соң тип геройлардан кала бит әле анда икенчел персонажлар дип йөртәбез инде без аларны. Икенчел персонажлар шулай ук эшләнә. Аларның бит әле төсләрен дә сайлыйбыз. Нинди төстә булырга тиеш әлеге персонаж. Хәзер бит инде менә күп кенә чит илләрдә дәйме элек бит инде шуарлыны яратайык без, әйме шуарлы ясарга. Без генә түгел, гомумән мин якты төсләр булсын. Әйе, баксаң исә хәзер бик үк якты төсләр ясарга психологлар әйтүе буенча, инде методистлар буенча ул баланың күпмедер дәрәҗәдә теге бер нокта, бер пятно кебек травма булып калмасын өчен күбрәк табигый төсләргә, безнең татар халкының булай да табигый төсләр, матур яшел төсләре, күбрәк шундый төсләргә хәзер игътибар юнәлттерәбез инде. Менә бу персонажлар сайлаганнан соң сценарийны башта без укып карыйбыз, студияда яздырып, ничә минутка чыга ул, яздырганнан соң һәм шуннан соң гына сценарий буенча инде раскадровкалар ясала. Әйе, раскадровка буенча. Хәтта менә раскадровка ясыйбыз, әйме, бу раскадровка буенча инде аниматик ясала башта. Аниматик ясаганнан соң, хәтта аниматикны ясаганнан соң без күрәбез, бу мультфильмга салынган кына, ул бит инде теге черновой мультфильм дип атыйбыз без аны, черновикка салынган. Күрәбез, монда менә бу сүзне әйтте, бу монда урынлы микән, юк микән. Кире сызып атып, кире язабыз анырсың. Аның эше бик һәм бик катлаулы. Гаҗәеп күп. Мин булталып биттем инде монда. Әйе, шуннан да шулай бик катлаулы һәм шул вакытта бик кызыклы. Без анда спорлашып та алабыз. Бу тарихка туры килми, моны әйтергә мөмкин түгел. Моны әйтсә без мультфильмда анарсың, ничек избатлыйбыз аның әйткән сүзләрен, ул бит сценарий буенча туры килми дигән менә шундый спорлашу моментлары безнең уңай яктан дип әйтәсем инде. Уңай яктан ниндидер сөйләшүләр безнең нидә иҗади коллективыбызда була. Шулай ук анарсың менә бу Болгар риваятләре чирагында инде раскадровкаларны, аниматикны черновикка салгач, тарихчыларга күрсәтәбез, тарихчылар әйтә, юк, бу теге бу алай түгел иде, менә булай иде дип, кире тагын эшлибез. Шуннан соң черновикка салынган анимация кабул ителгәннән соң, барлык группа, барлык методистлар, психолог, экспертлардан кабул ителгәннән соң гына инде мультфильмның үзен ясый башлыйбыз. Болгар риваятләрен мультфильмын эшли башлау алдыннан ук безнең алдынгы аниматорларыбыз, иллюстраторларыбыз, барча режиссер белән бергәлектә андагы менә Болгар шәһәренең музейда эшләүче белгечләр белән бергәлектә бөтен Болгарны карап, төшереп, кайсы объекты кая урнашкан, нинди тарихы бар әлеге Болгар шәһәренең, барсында өйрәнгәннән соң гына проектны эшли башлыйлар. Менә уйлап карасаң, мен мультфильм ясау ничектер, нәрсә инде ул мультфильм монда теге рәсем менә яса дип әйтәләр. Монда никадәр күп белем кирәк бер караганда. Монда тарихчы да булырга кирәк, монда филолог та булырга кирәк, монда артист та булырга кирәк. Искиткеч. Әйе, шуннан да шулай. Кызыклы да, катлаулы да әйткәнемчә инде, мәсәлән, объектларны ясаганда да, менә Болгар шәһәрендә булган төрле объектларны, мәсәлән, кече манара булсынмы ул, кыймак йорты булсынмы ул, ылы манара булсынмы, һәрбер детальны без төгәл эшләргә, балага төгәл булсын өчен төгәл эшләргә тырышабыз. Һәрбер детальны карап, һәрбер детальны ясап, алар анда фотокамералар белән барып, төшереп, барсында һәрбер яктан төшереп, дөрес тәңгәллеккә дөрес булсын дип, тәңгәл килсен дип эшлибез. Яшьләр бирә шаян әлмәндәр. Тоткарланмыйбыз. Сөйләгез. Әлмәндәре мин, карты кайдадыр? Белмим. Без таныш әлмәндәр. Ой, колыңна. Хәзер. Ара.
Әлдермештен әлмәндер. Бу мультфильмны мин шәхсән үзем бик көттем. Дөресен әйтәм менә алсу. Чөнки миңа кызык иде. Миңа кызык иде иҗат кешесе буларак, чөнки менә Әлдермештен әлмәндер бу бит инде безнең классика, бу бит инде легендар әлмәндер дип яратабыз инде без әйтергә һәм ничектер ничек килеп чыгар икән бу мультфильм буларак дип гел шундый уйлар мине гел борчый иде. Һәм әйтергә кирәк, мин сезнең алда баш иям, сез афәрин, аны чынлап та шундый матур иттереп әйме. Балаларга да һәм олыларга да кызыклы иттереп, яшьтә кызыклы форматта җиткерә алдыгыз. Бу чынлап та зур эш, зур хезмәт. Рәхмәт Әзилә матур җылы сүзләрең өчен, безнең эшебезне шундый югары бәяләгәнең өчен, әйме. Чыннан да без моңа инде ничә еллар уйлап йөридек, менә шушы әсәргә анимацион фильм төшерсәк иде, ул бит инде бүгенге көндә менә әлеге геройлар Шәүкәт абый Бектимиров, Равил абый Шәрәфиев белән берлектә сәхнәдә уйный алмый да, кызганычка каршы инде билгеле булганча Шәүкәт абый безнең арабыздан да китеп барды, арабызда да юк. Шуңа күрә балалар менә әлеге менә шушы тип геройлар, алар бит инде Шәүкәт абый һәм Равил абый тип геройлар, аны бит инде бөтен тартар халкы Әлдермештән әлмәндәрне әлеге геройлар белән белә, әлеге геройлар белән хәтерли диясем киләме безнең әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз. Бүгенге буын әлеге геройларны һәм әлеге әсәрне белми дисәм дә ялгышмас идем. Һәм шуннан килеп чыкты әлеге идея, әйткәнемчә бит инде безнең әби-бабайларыбыз шундый матур мирас калдырган, Туфан абый нинди матур әсәр язып калдырган. Безнең балалар да әлеге әсәрләрне белсеннәр өчен без әлеге мультфильмга, әлеге әсәргә анимацион фильм төшерергә булдык, мультфильм иттереп эшләргә. Һәм шуннан да менә зур безнең җитәкчелеккә дәйме безнең баш режиссерга да һәм гомумән безнең командага, коллективка, безнең берләшмәгә зур батырчылык кирәк булды дисәм дә ялгышмамын, чөнки бөтенесе белән моны көтеп алдылар. Син әйткәнчә менә үзем дә көтеп алдым дидең, әйме. Һәм мондый матур әсәрләргә мультфильм төшерә алуыбызга, татар халкына, безнең балаларыбызга әлеге мирасны җиткерә белүебезгә, җиткерә алуыбызга без бик шатланабыз. Мондый эшләрне, чыннан да мондый әсәрләрне балалар һәм безнең бүгенге яшьләр, яшүсмерләр белергә тиеш дип саныйбыз. Бу бит инде татар халкының монда философиядә, фәлсәфәдә бар. Ул безнең бүгенге бездә, киләчәгебездә, үткәнебездә һәм мондый әсәрләргә мультфильм төшерү безнең өчен зур горурлык. Монда бит инде Равил абый Шәрәфиев белгәнегезчә тавышландырды әлеге мультфильмны. Равил абый ул спектакльдә дә уйнаган, ул үткәнедә әлеге әсәрнең бүгенгеседә, Алла бирсә киләчәгедә булыр дип ышанабыз. Алла бирсә, әйе, татар телендә эшләгәч, менә күбесе инде безгә мөрәҗәгать итте. Рус телендә дә эшләгез әле, менә без рус телендә дә карыйсы килә, татар телен аңламаган кешеләр инде. Әмма Татарстан Республикасында яшәгәннәр һәм гомумән безнең татарлар бит инде күп чит илләрдә, төбәкләрдә яшиләр. Шулай рус телендә дә эшләнде әлеге мультфильм, шулай ук Равил абый тавышландырды мультфильмны. Шәүкәт абый Бектимировны Эмиль Талипов тавышландырды, нәкъ Шәүкәт абый тавышы белән уйнап тавышландырды. Һәм әлеге тавышландырган актерларга да бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Әлеге мультфильмга үзләренең тавышларын бүләк иткәннәр өчен, балалар бакчасында күрсәтсеннәр өчен. Бездә алты кеше, барсының бар үз эше. Аерып әйтим кемне, барыбыз төрле. Әти зур, әни матур, сеңлем кечкенә минем. Бабай бик тә акыллы, әбием шундый җылы. Тагын бар бит үзем, бик тә түзем, бик тә түзем. Тагын бар бит үзем, бик тә түзем, бик тә түзем. Алсу, күрәм ни кадәр дипломында кайлардан җыеп бетердегез аларны? Каян гына юк, монда фестивальләрдән дә, төрле конкурслардан да, мәсәлән,
Менә бу сертификатка игътибар итәсем килә. Бусы, мәсәлән, безнең Россиянең рекордлар китабын алдык без. Бу Татарстан гасыры дип исемләнгән мультфильм. Без районнар буенча балалар рәсемнәр ясады, ә безнең аниматорлар әлеге рәсемнәрне җанландырды. Һәм без әлеге сертификатны иң күп балалар һәм иң күп гомумән кеше катнашкан мультфильмга багышланган сертификат алынды. Монда күргәнегезчә, инде безнең дипломнар бик күп, һәрберсе турында аерым сөйләп бетерү мөмкин дә түгелдер. Һәм менә стәге дипломга шулай ук игътибар итәсем килә сезнең игътибарыгызны. Бусы милли анимация өчен безнең Мирас угы дип исемләнгән мультфильмыбыз җиңү яулады. Күп кенә Мәскәүләрдә, Суздаль шәһәрендә шулай ук күп кенә анимациягә багышланган фестивальләрдә урыннар, җиңү урыннары яулыйбыз. Ялсы, менә бу дипломнар мактау кагазлары сыңысы булмасын әле, тагын бик күп дипломнар алырга язсын сезгә. Рәхмәт, Айзилә. Бүгенгә шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.